أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Исемем Якупов Әмирҗан Юсупович, Ознакай районы, Мәнәүз мәчетенең имам хатибы. Ислам динендә 45 ел. Шушы 45 ел эчендә үзебезнең әти-әниләребезнең, бабаларыбызның үткән юлларын хәтерли, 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 аларны искә төшереп, тормыш юлларына баскан, әле яңа гына тормышның ләззәтенә кергән хәзрәтләр. Менә вакыт үтеп китте. 1100 ел үзебезнең болгар бабаларыбыз дин кабул иткән, шушы динебезнең белән әти-әниләребез хөрмәт итеп безгә калдырган, шушы диннең кадерен белеп, ил тынычлыгы белән, дин тынычлыгы белән яшәргә безгә үзләренең галим гыйлемнәрен безгә биреп калдырганнар. Үзебезнең шушы Татарстаныбызда, Болгар җирендә менә килдек. Үзебезнең сөйкемле әби-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен һәм төзегән шушындагы биналарның историяләрен карап, күзләребездән яшьләр атылып, әби-бабаларны искә алабыз. Шуңа күрә бу истәлекле хатирә, бу истәлекле хатирәне берничек тә онытып булмый. Шуңа күрә шушы истәлекне үзебезнең балаларыбызга да, оныкларыбызга да сөйләп, историянең нинди икәнен, ислам диненең нинди мәрхәмәтле икәнен калдырырга насыйп әйләсен иде. Илләребезгә, көннәребезгә бәрәкәт, тынычлык, җан тынычлыгы насыйп әйләсен. Татарстаныбыз гөрләсен, Татарстаныбыз матур иттереп яшәсен, Болгар җирләребезне онытмыйча, шушында экскурсияләргә килеп, балаларыбыз үзебезнең әби-бабаларыбызның тормыш юлларын өйрәнеп, тормышларын алып барырга насыйп әйләсә инде. Барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы насыйп булсын иде.